Yazlar kilerge uylamay Dulıydan duluy buran Ak buranlarga uğralıp Yazlarını kütüp duram Yazlar kilerge uylamay Dulıydan duluy buran Sensiz yazlar Mina kirek tugel Sensiz yazlar Okşaş küzlerge Karlar bilen Karlar kavuşkan şak Kayşan kilir kavşu bizge de Ak buranlarga uğralıp Yazlarını kütüp duram Yazlar kilerge uylamay Duluy buran Ak buranlarga uğralıp Yazlarını kütüp duram Yazlar kilerge uylamay Duluy buran Yazlar kilerge uylamay Duluy buran Duluy buran Студентларның ике сынамышы бар. Әгәр кар ятса, демәк тиздән сессия. Әгәр кар өри башласа, демәк тагын сессия. Моңардан нәтиҗә, барыны да шул кар гаепле. Mizgillerine soğunup güdəbiz Ömürler sizilemi üde Yüreklerini ernetip bütüp Kimlerdir məngelikке gider Yoktu dünyalarga bir tuğaş Yeşerge Yoktu dünyalardan kim duygan Yeşet Xuday yüzleri tulganışı Takdirler yazılgan mangayga Uğrab ötep bulmay yazmışına Бәхет үшін жерге туғаныбыз Гүлге көмер үшін тұрмышына Йоқты дүнияларға бір туғаш Ешерге еді туйған үшін Йоқты дүниялардан кім туйған Yeşet Xuday yüzleri tulganışı Yoktu bulasın Bitmesin dünya meşakkatı İsen sağ bulganda tuğanlar Yaşaularının şunda rahatı Yoktu dünya
туғаш Ешерге еді туйғанышын Yoqtu dünyalardan kim tuygan Yaşıt Xudoy yüzleri to'lg'anishib Yoqtu dünyalarga bir tuğaş Yaşerga edi to'yganishib Yoqtu dünyalardan kim tuygan Yaşıt Xudoy yüzleri to'lg'anishib Yoqtu dünyalardan kim tuygan Yaşıt Xudoy yüzleri to'lg'anishib TMTV. Что такое авторское ателье Елды Смухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Елды Смухамедяновой, улица Мамлютова, дом 42, офис 4. Айваз Садыров, Гүлназ Сәфәрова, Әбри Хабриев, Айсылу Лирон, Алмаз Гыльмеддинов, Лейсен Таишева, Рамиль Шәрәфиев, Ленар Гыляжев, Назлыгүл Сынгатова, Гаяз Гайсин, Гүзәл Зияддинова, Райнур Шакиров, Лилия, Байбулат, Айгөл Нәҗипова, Фәннур Фатыхов. Без төрлечә уйлыйбыз, төрлечә сөйлибез, ләкин без барыбыз да Татар радиосы. Татар телле радиостанцияләре арасында беренче 105 FM. Безне кушыгыз. Татар радиосы. Яхшы кәеф бездән башлана. Зинер һәм Ризат Рамазановлар концертларына рәхим итегез. 1 март Нурулла, 4 Кукмара, 5 Арча, 6 Теләшче, 7 Бәрәңге, 8 Саба, 11 Шәмәрдән, 12 Минзәлә, 13 Актаныш, 14 Мөслим, 15 Сарман, 31 март Казан, Уникс. Корстон представляет 10 февраля Иракли со своими хитами. Капли абсента. Разбудим все твои чувства. Подробности 279 30 79. Запрещено для детей. Ты сказала ему «да», значит, теперь тебя мучают другие вопросы. Где найти веселого ведущего, красивый банкетный зал и платье мечты? 18 февраля все свадебные тренды сезона в одном месте. На стильной свадебной выставке в Корстон. TMTV. TMTV. Бу атнада шоу-без тапшыруында Анна Попова ул кем? Ни өчен ул Элвин Грейга рәхмәтле? Аннага нинди популяр композитор белән судлашырга туры килгән? Хәмдүнә Тимергалиева Аннаны ни эшләргә этәргән? Эксклюзив кичәдән репортаж. Шоу-без Татмус ТВ. TMTV. Көчле алкышлар белән Мәхәббәт һәм сөю бакчасында сөйгәннәргә генә урын бар. Алар өчен гөлләр чәчәк ата, алар дип күңел шатлана. Шын ярату белән янган кеше чит бакчадан гөлләр эзләми. Яратканнар һәрчак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли. Шын мәхәббәт килә тик бер тапкыр, вакытларның бер кадерен. Яратканнар әйтсен сөю сүзен, мин яратам сине кадерле. Шын ярату белән янган кеше чит бакчадан гөлләр эзләми. Яратканнар һәрчак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли.
kibik Minim üçün bu dünyada irken Kadirlere kişi yok kibik Şun yaratıl bilen yangan kişi Şi bakşadan güler izleni Yaratkanlar karşık birge bulsun Arıganlar canlı izgeli Şun yaratıl bilen yangan kişi Şi bakşadan güler izleni Yaratkanlar karşık birge bulsun Arıganlar canlı izgeli Yaratkanlar karşık birge bulsun Ayrılganlar canlı izgeli Şun yaratı TMTV. Жырла Оки. Қызықлы ойындар, Ул бийме, жырлыймы? Сөйлешин. İyi жырой сөйлеші. Почти кіші кебегейіндеймі? Әйім. талантлы ойыншылар, Зüfer абай. Ник бұтыйсың сен мені? һәм сезгә таныш алып баручы Рифат Зарипов. Мин бейіп бере алам. Менә монда бейіп түгел, жырлап бирергә кирәк шул, жауапны бирергә кирәк. ТМТV телеканалының ең рейтинглы тапшыруы Жырла Оки. Сезнең экраннарда. Карамый калмагыз. TMTV. Müslüman yılaları boyunca туй. Орстында халал меню. Йыласына туры китереп зал бизәү. Туй банкетына заказ бергәндә яңа өйләнүчеләр өчен номер бүләккә. Тулырак мәгълүмат 279 32 22 номеры буенча. Телең телгә бердә йыкмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Бер сүз белән җимерелде барысы, бер селтәнү белән киселде. Үткәннәрне бик тиз онытырда, гафу итәр барың дисеңме? Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Телең телгә бердә йыкмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын
uşağında yanıp bitti bizning süyüler Hıyanatının salkın uşağında yanıp bitti bizning süyüler Yanıp bitti bizning süyüler Piramida! Aytırsınlar көзге қарап Қошташа кебек яшьлек Көңілдә булган дәртем 18-дәге кебек Мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30-га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, достар булганда Мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30-га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, достар булганда Шолыда яшьлегемне Һич бәрәсем килми Ияреп яшьлек картының Күз яшьләрем тәгәри Ияреп яшьлек картының Күз яшьләрем тәгәри Мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30-га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, достар булганда Мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30-га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, достар булганда Ишетми! Узып барган яшьлегемне Ничек куып тотарга Кычкырам мин яшьлегемә Куша маңа туктарга Кычкырам мин яшьлегемә Куша маңа туктарга Мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30-га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, достар булганда Мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30-га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, достар булганда Көчлерәк! Piramida! Көчлерәк, көчлерәк! Ула! Мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30-га ерак калмаган Һич тә борчылмыйм, 60 булса да Яшәп рәхәт, достар булганда Мин әле яшь, 30 тулмаган Ләкин 30-га Яшәп рәхәт, достар булганда Яшәп рәхәт, достар булганда Яшәп рәхәт, достар булганда Көчлерәк, көчлерәк! Piramida, piramida! Әллә белеп әллә инде белмигән шешәк аттың син үрелеп күңелемә кызганасың ләкин җылы сүзләреңне күрешкәндә яшерәсең күзләреңне буламасың Синнән башка яшәп нигә әле нигә сорамыйсың сөю белән Тула йөрәгемә бүтән берәү хәзер сыямасың Синнән башка яшәп буламасың Белсәң иде мин бит бәхет юлларыңа синең белән генә чыктым хыялым